Кулларында бугау йөзләрен яшерәләр. Водоканал генераль директоры Григорий Арутюновны үтерүдә шикләнелүчеләр ашыкмый гына залга уза. Бүген биредә аларга суд карары чыгарыла. Гаепләнүчеләр эскәмиясендә 4 кеше. Аларны табу, ачыклау һәм җәзага тарту өчен 15 ел кирәк була. Тикшерү барышында җинаятьнең заказ буенча башкарылганы ачыклана. Фаразланганча заказчы Ирек Ганиев оешкан җинаятьчел төркем әгъзасы булып чыга. 2000 еллар башында ул Адаратский урамы чатында яңа кибет төзергә җыена. Әмма су һәм канализация челтәрләрен керткәндә каршылыклар туа. Подозреваемый неоднократно пытался их устранить. Полиция хезмәткәрләре ачыклаганча, үтерүгә заказ бирүдә шикләнелүче каршылыкларны хәл итү өчен водоканал җитәкчелегенә төрлечә басым ясап караган. Бу гына ярдәм итмәгәч, 27нче квартал һәм кварталлар оешкан җинаятьчел төркемнәре лидерына мөрәҗәгать итә. Анысы җитәкчене үтерергә тәкъдим итә. Әлеге эшне җинаятьчел төркемдәге Малков белән Балабановка тапшыралар. Аларга корал һәм барлык кирәк-яраклар бирелә. Григорий Арутюновны 17 ел элек 2004 елның 5 февралендә Чехов урамындагы менә шушы йортта атып үтерәләр. Тикшерүчеләр фаразлавынча җинаятьчеләр әнәтеге 1нче подъезддан кереп, чырма шаузап, менә бу 3нче подъездга төшеп, аның эшкә барырга чыкканын көтеп тора. Ират фатирыннан чыккачтан аны шушы подъезд ишеге төбендә үк диярлек атып та үтерәләр. Ни сәбәпле 2004 елда булган җинаять эшен 15 ел буе тикшерәләр соң. Бактың исә Григорий Арутюновны үтерүдә шикләнелүчеләрнең эшесе 2008 елда ук башка җинаятлар өчен рәшәткә артына эләгә. 2018 елда гына колониягә гомерлеккә утыртылган җинаятьчеләрнең берсе Владимир Малков гаебен тануы турында хәбәр итә. В 2018 году один из подсудимых. Гаепләнүчеләрнең берсе 2018 елда гаебен тану турында гариза яза, күрсәтмә бирә. Шуннан соң эш кабаттан карала башлый. Галиуллин, Малков һәм Балабанов водоканал директорын заказ буенча үтерүдә, Ганиев әлеге җинаятьне оештыруда гаепләнә. Аларның гаепләре тулысынча дәлилләнгән. Бер ел дәвам иткән суд утырышларында җинаятьчеләрнең эшесе үз гаепләрен башта таный, тик аннары үз сүзләреннән баш тарта. Әмма әйтелгәннәрне исәпкә алып, дәүләт гаепләүчеләре аларның барысына бергә 65 ел кырыс режимлы колония һәм төрмәгә утыртуны сораган иде. Мы просили признать их всех виновными в совершении этих преступлений. Нәтиҗәдә суд гаепләнүче эскәмиясендәгеләрнең 4-сен дә гаепле дип таба. Ирек Ганиев 13 ел кырыс режимлы колониядә утырачак. Владимир Малковка 15 ел бирделәр. Ул гомеренең ахырына кадәр махсус режимлы колониядә кала. Фәрит Галиуллин белән Иван Балабанов 12 елга хөкем ителде. Моңа кадәрге срокларында кушып алар 24 һәм 25 ел кырыс режимлы колониядә утырачак. Алар моның белән килешми шикаят белдерергә җыена. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.